أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biz tege derste başladık namazın okunun fazileti. Devam ederiz inşallah. Namaz okugan vakitte kişi Allah Teala'nı maqtay, onu zorlay, hem ona dua kıla. Namaz ol tege fizkultura gana түгел. Şolay urazа da ol aç turgana түгел. Onun мәгънәсе тирән инде. Namaz biz Allah кашана бастык. Biz Allah кашана баскач, Allah Teala'ны мактыйбыз, биклейбез. Ул ниндидер сүзләр генә түгел. Ул Allah Teala'ны мактау, Allah Teala'ны бикләү, Allah Teala'дан дуа сорау. Менә бу намаз була. Шушы гыйбадәте белән Allah Teala'га буйсынганлыгын белдерә. Менә намаз укып, шушы гыйбадәте белән Allah Teala'ga буйсынганлыгын белдерә. Ягъни ул кеше намазга басты икән, ул Аллаһка буйсындым дип әйтә. Аның белән рухи элемтәгә керә. Һәм аның ризалыгына ва рәхмәтенә якыная. Allah Teala белән намазда кеше рухи элемтәгә керә дигән. Һәм аның ризалыгына ва рәхмәтенә якыная. Әгәр дә адам баласы Allah Teala'га буйсынып, аңа түбәнчелек күрсәтеп намаз укыса, Allah Teala аның гөнаһларын һәм начар гамәлләрен гафу итә. Менә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте шундый хадис. Siz нәрсә уйлыйсыз ди, әгәр дә берәгезнең ишек төбеннән елга агып акса дигән иде. Менә безнең ишек төбендә елга акса, шушы елгада без 5 мәртәбә керенсәк, аның тәнендә дие берәр нинди пычрак каламы дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорады. Юк дип әйттеләр сахабалар. Бернинди пычрак та калмый, берәрсе калмый. Шуның шикелле 5 вакыт намазда Allah Teala шушын 5 вакыт намаз аркылы безнең гөнаһларыбызны юкка чыгара дигән. Менә мәсәлән кеше пилорамда эшли икән. Янда пилорамда эшләп пычрана бит инде тузананы. Икененә мәсәлән 5 тапкыр душ керенә икән. Аның тәнендә бернинди тузан да пычрак та калмый. Или мөшә керенә икән. Мөшә тем более, или елгада керенә икән. 5 тапкыр бернинди пычрак калмый ди. Шулай ук намаз укып та, кешенең 5 вакыт намаз укып, аның гөнаһлары төшеп бара инде, кешеләрнең. Ни өчен безгә кирәк гөнаһларыбызны Аллаһка гафу итүен? Ни өчен кирәк ул? Менә безнең тән бар, безнең җан бар. Тәннең бар начар матдәләре ул шлаклар дип атала. Җанның да бар начар матдәләре ул гөнаһлар дип атала. Менә тәндә әгәр дә шлаклар артса, кеше авырта башлый. Безнең тәндә сбой бирә башлый. Кемнедер анда давление арта, кемнең йөрәге белән, кемдер рак белән авырта башлый. Шулай җан да ул гөнаһлар белән тулса, ул вакытта кеше бәхетсез була. Дөньяда ук бәхетсез була инде. Кабергә күчкәч аны газап көтә дигән инде. Ягъни җәннәткә бара торган юллар бар, иҗмакка индеме? Иҗмакка бара торган юллар төрлечә. Иң яхшы юл ул була изгелекләр белән. Күп изгелек кылып, гөнаһлар эшләмичә изгелек кылабыз, иншалла Аллаһ Теала кабергә кергәч безне газапламый. Иҗмакның бер ишеген ачып, анда рәхәт ятабыз иншалла. Ул беренчесе, ул самый яхшысы. Икенчесе бар, синең гөнаһлар белән кабергә китәсең. Либо сине Аллаһ гафу итә аны, гафу итмәсә газаплый кабердә. Кабердә газаплый, андары кыямәт көнгә син чыгарсың чиста булып, әгәр дә гөнаһларың бетсә кабердә инде. Яны бетсә. Әгәр дә синең гөнаһларың кабердә яны бетми икән, ул вакытта кыямәт көне күчә. Кыямәт көндә газаплана кеше. Әгәр дә кыямәт көнендә бетми икән, тамукка керә. Анда газаплана кеше.
Шунда гөнаһлары бетеп, чистарынгач кына кеше иҗмакка керә ала. Әгәр дә аның иманы булса, бер тузан бертеге булса да. Ла илаһа илляллаһ. Әгәр дә аның иманы юк икән, вообще, ул кафир икән, имансыз икән, ул иҗмакка керми бер кашан да. Ул мәңге тамакта кала дип аятлар бар Коръәндә. Аллаһ та шулай дип әйтә безгә. Шуның өчен бик мөһим безнең гөнаһларыбызны Аллаһ та кичерсә, бу дөньяда бик мөһим. Менә бу хадистә килә, безнең гөнаһларыбыз намаз белән кичерелә дигән. 5 вакыт намаз белән кичерелә кичкенә гөнаһлар безнең. Безнең кичкенә гөнаһлар кичерелә ураза белән. Безнең гөнаһларыбыз кичерелә хаҗ белән. Гөнаһларыбыз кичерелә садака бирү белән. Бик мөһим монда ихласлыкны сакларга. Менә без садака биргәндә нинди ният белән бирәбез? Безнең ниятебез нинди? Без ниятка игътибар бирәбезме, юкмы? Монда бик мөһим түгел, илаһи ният кылдым, Аллаһ ризалыгы өчен садака бирә дип әйтү түгел. Ният ул безнең күңелдә. Ниятне без бирәбез, ниятне без контрольдә тотабызмы, юкмы? Намаз укыганда, әлбәттә, монда ният Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Садака биргәндә Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Менә бер китапта язылган, бер шундый бер мисал китергәннәр. Bir kişi ikinci kişine çakırırken izledik kılara. O tutarlı değil, oturdu da iyi niyetledi de Allah rızaları için öyle gitti, hayır izledik olsam bulayım dedi. Bir ara biz şuraya tip niyetliyiz mi işten Allah rızaları için? Sadaka birgende mi? İzledik kılganda mı? Bir kişi yerden ikende mi? Mesela barabız baniska değil, bir kişinin halini bilirgen. Biz işte niyet kılabız mı Allah rızaları için? Mesela Allah rızaları için niyet kılır. Чтобы Аллаһ Тәала кыямәт көндә безгә аны өчен әҗерен бирсен дигән. Менә бик мөһим ният кылырга, потому что ният кылмасан савабы булмый. Монда ният кылырга кирәк, Аллаһ ризалыгы өчен. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә авырткан кешенең хәлен белергә барсаң, Аллаһ ризалыгы өчен бу. 70 мең фәрештә ди дуга кыла ди шушы кеше өчен. Иртә белән китсә, кичкә хәтле, кич белән китсә, иртә белән хәтле. 70 мең фәрештә дуга кыла. Фәрештәләрнең дугалары кабул була иншаллах, потому что аларның гөнаһлары юк. Дәвам итәбез. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям шулай дип әйтә. Кем дә кем өендә тахарат алса, без өйдә тахарат алабыз. Сыгынат Аллаһ Тәгаләнең фарызларыннан булган бер фарызын үтәү өчен Аллаһның йортларыннан булган бер мәчеткә барса, ягъни монда мәчеткә килеп намаз укырга имез. Bir atlagan adamı günahların гафу итә, икенчесе дәрәҗәсен күтәрә дигән. Менә мәчеткә монда килсәк, намаз укырга, bir adım atladı, савап языла, икенче adım atladı, günah кичерелә иншаллах. Башка хадистә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям шулай дип әйтә, әгәр бер дә сезнең берәрегез яхшы итеп тахарат алса, сугына намазга барырга чыкса, ул аягын күтәргән саен Аллаһ Тәгалә аңар бер изгелек яза. Сол аягын җиргә төшергән саен Аллаһ Тәгалә аны бер гөнаһасын гафу итә. Абу Давуд бу хадисне китерә. Менә аякны күтәрәбез, савап языла, икенче аякны гөнаһ кичерелә. Менә гел шулай. Монда килдек, намаз укыдың, иңе хәтле кайтып җиткәнче ук, нәкъ шулай синең бара языла. Менә кем ерак яши, мәчеткә килә ала, скандинавский ходьба белән инде. Аллаһ ризалыгы өчен намаз укыйм ди. Шулай скандинавский ходьба белән кире китә ала. Савабы да язылып бара. Сәламәтлеккә дә күп файда килә. Аннары әгәр дә мусульман кешесе яхшы итеп тахарат алса һәм бер фарыз намазына укыса, Аллаһ та бу намаз белән аннан соң киләсе намаз арасында кылган гөнаһларны гафу итә дигән. Менә ике намаз арасында Аллаһ та гөнаһларыбызны гафу итә. Әгәр дә мусульман кешесе фарыз намаз вакыты кергәч тахаратын җиренә җиткереп алса, намазны Аллаһтан курку хисе белән хәрәкәтләрен яхшы итеп кылып укыса, бу намаз аны элекке вакытта кылган гөнаһлары кичерелүенә сәбәпче булачак. Әгәр дә ул зур гөнаһлар эшләмәсә, һәм бу гөнаһларның кичерелүе гомер буе булачак. Әгәр дә кеше
namaz укысаң тахарат алып, җиренә җиткереп, рукухны да, сәҗдәсен дә, bütün хәрәкәтләрен инде. Аллаһ Тәгалә гөнаһларын кичерә. И һәр вакытта постоянно шулай дигән. Постоянно шулай. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, кешедә шундый теге бер агза бар ди. Ул агза калб дип атала. Калб ул йөрәк. Йөрәк ул кан качайта торган түгел, бу инде икенче мәгънә килә инде. Безнең җаныбыз дип әйтә, безнең рухыбыз, безнең җаныбыз. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, әгәр кеше гөнаһ кылса икән, шушы калбта бер нокта барга килә ди. Әгәр дә тәүбә итсә, Аллаһтан гафу сораса, нокта юкка чыга ди, и калб чиста кала ди. Әгәр дә тәүбә кылмаса ди, нокта кала ди. İkinci günah kıldı iken doğan nokta baraka kile. Üçüncü günah kıldı doğan nokta baraka kile. Şuayı da bütün kalbini kaplıyor. İyi kalp şirana günahlar bilen. Bunlar уже ügüt nasihat kirmi. Siyana ügüt nasihat edersen, eyde meşritte keliyle namaz okudu. Eyde urazat tuttu. Onlar ügüt nasihat etmeyi çünkü günahlar bilen kalp dolgan kaplagan. Ne bu korkunç şey birin. Eto bir hadiste kile Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim de kim cümganı de ilk kişiye bu kasasıydı. Sebepsiz kodra iş cümganı Allah da şu kişinin kalbine mühür koyadı. Mühür koyadı diyen söz bunlar ügüt nasihat etmeyin. O Allah Teala'nı iska çürmeyin. Allah Teala'nı iska çürmese o vakitte bu ulgen kalp bulup sanılar. Ulgen kalp bulup sanılar. Çünkü Allah Teala'nı iska çürmeyin. Namaz Müslüman cemiyetin güçeydi. Oralarında ilerleşu, kardeşlik gibi yaxşı münasebetler ornaşuğa sebep bula. Ne şunday Rusya'da avlar var. Namaza kup yeri meşitte. Kup yürüyüşler. Mesela Penzaski областта baranda İlüzen diyen Sredni İlüzen avul var. Anda 10.000 халык яши, шушы авылда 11 мәчет бар дип әйтәләр. 1000 КамАЗ личный инде кешеләрдә бар. Аллаһ Тәгалә аларга бәрәкәтен бирә. И ишеткәнем 50% примерно намаз укучылар дип. Менә Малмыждан күпме халык яши? Безнең Малмыж районында зур ул авыл. Мен белә бер шуннан. 6000. Монда 10.000 халык яши, ул авыл булса ала инде. Яртысы намаз укый. Исаин КамАЗ Да. И тагын авыл бар, Белозерье дигән бу Мордовияда инде. Аларда мин ишеттем 100% намаз укучылар дигән. 3000 халык яши. Аларда теге ымбагаш сатып бириләр инде алар. Ымбагаш үстерәләр, сатып бириләр, шуның белән эшләр инде. Авылга керсәң ди, бай авыл тоже. Менә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә. Алхамдулилlah. Namaz укыйлар, арака сатмыйлар, бердә хатыннар ялыпна йөриләр ди ул авылда инде. Хәтта моннан ярак түгел, алсак Туйбаш авылында, Кукмара районында инде. Анда андый булмаса да, но барыбер бәрәкәт сизелә. Бәрәкәт сизелә анда. Анда таравихка барган идем, менә соңгы тапкыр 3 саф булды инде анда, 20 кеше таравихта инде. Иратлар әле бу. И плюс әзрәк 70 кеше булгандыр, наверное, таравихта. Авыл Искелек кебек инде. Теге зорлыгы Искелек кебек. Җомгада примерно шул 100-гә якын кеше йөри анда. Бездә 10 кеше була инде примерно, 12 кеше була, анда 100-гә якын кеше йөри. Иртәнге намазда Рамазан аенда бер елда булган идем, кайсы елда 20 кеше басып тора иртәнге намазда мәчеттә. Авылга керсәң, йортлар шундый зур, теге, конкретно анда цивилизация кергән. Асфальт солганнар, почти bütün авылга инде анда керткәннәр инде. Менә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә, алхамдулилlah. Аракы сатыламы юкмы? Мин точно белмим анда, сатылмыйдыр. Но бер кибет бар анда, хәләл кибете. Менә Рамазан айда кердем, нахар күптән түгел инде анда. Гирляндалар куйганнар. Безнең гирляндалар куялар яңа елда. Анда куялар Рамазан аенда. Рамазан аенда гирляндалар кую, бу означает Аллаһ Тәгаләнең хөрмәтләү, Аллаһ Тәгаләнең динен хөрмәтләү, Рамазан аен хөрмәтләү.
Менә безнең инде озакламый гаит тә җитәчәк, озак күп калмады инде. Хәзер менә бүген 11-нче көнне тотабыз бугаймы? 12-нче көнне көн керәчәк. Тиз үтә бу. Менә без гаитне ничек үткәрәбез микән? Чыннан да. Яңа елга кеше бер ай алдан язар иде. Менә бу яңа ел хисе сизелә. Менә кибеткә керәсен анда. Кибеткә керәсен анда уже гирляндалар асылып куйган инде, уже яңа ел хисе уже керә. Безнең гаит хисе керә микән, юк микән интересно. Әлбәттә бик яхшы менә безнең инде теге яхшы гадәт кыймаклар пешерү. Ну шул белән генә бетә инде без. Яңа елда бәйрәм бирәләр. 2 атна ял буе, пожалуйста, ял ит анда, рәхәтләнеп. Анда кемдер хәмер ишеп анда чыга алмый шуннан инде. Бездә хотя бы бер көн булса да яхшы итеп гаитне үткәрә алабызмы? Гаит көнне эшләргә ярамый дигәндә эшләргә ярый. Но эшләмәсәң яхшырак. Кунакка барсаң, кыймаклар пешерсәң, кунакка барып ял итсәң, бер җирдә үзеңнең гаиләңне ял иттерсәң. Менә күп кадәр мусулманнарда шундый гадәт керә башлады, әлхәмдүлилләх. Инде шәһәрләрдә айга берме или күпмедер вакыт теге гаилә белән ял итеп чыгып китәләр инде. Теге хәлил кафега керәләр анда гаиләне ял итәргә. Ул кирәк бит, ул кирәк. Мәсәлән, синең анда җәмәгатың, мәсәлән, хатының күпме өйдә эшли, анда бер ял да күрми бәлкидер инде. Монда син аларны ял итеп алып кайтасың, әлхәмдүлилләх. Менә гаитләрдә шуларны кулланырга була, әлхәмдүлилләх. Теге кунакка барып, анда бармасаң да, кафега бармасаң да инде башка кешегә кунакка йөрсәң, бәлешләр пешерсәң, кунакка йөрсәң. Ислам дәүләтләрдә анда чыннан да сизелә бәйрәм хисе инде. Анда нәкъ шулай гирляндалар асалар, безнең яңа ел аскан кебек инде. Салютлар җибәрәләр гаиттә инде. Бәйрәм хисе, әлхәмдүлилләх. 3 көн ял бирәләр анда. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең динен күтәрү нияте белән эшлисен икән, гаитне күтәрәсен, аның өчен саваплар языла. Һәм әз түгел, күп саваплар языла. Күп саваплар. Гирлянда куясың Аллаһ ризалыгы өчен, савап языла. Потому что син үзеңнең семьяңа, гаиләңә Рамазан аеның хисен кертәсең. Алар да шатлансыннар, алар да рәхәтләнеп ураза тотсыннар Рамазан айда инде. Бу Рамазан ай ул безнең теге ураза тоту ай, изгелек кылу айы. Шушы айда тырышырга кирәк, күбрәк изгелек кылып калырга. Беренче без карыйбыз фарыз намазга. Фарыз намаз үтәлмәсә, бик шикле гамәл кабул итәм юкмы? Аллаһ Тәгалә. Беренче без уйларга тиеш фарыз намазны үтәргә. Теге кеше может сорарга, Рамазанда нинди изгелекләр кылырга була? Әгәр син намаз укымыйсың икән, беренче намазга бас. Намазга бас, 5 вакыт намазы булдыр, фарызны. Фарызны укыйсың икән, сүннәтне ука. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, фарызлар белән бергә сүннәтне укый икән ди, Аллаһ та иҗмакта йорт салып куя ди. Иҗмакта йортлар анда 2000 елда урап чыга алмаячаксың дигән шундый зур йортлар Аллаһ та бирә. Кайбер кешеләр сорап бирә, әнисегә бездә шундый зур йортлар ди анда иҗмакта инде. Ну, иҗмакка кергәч Аллаһка шулай итеп әйтерсең инде, сәмия шундый зур йорт кирәк ди. Бу дөньяда зур йортлар салар әле, берсе дә әйтми, сәмия шундый зур йорт микән дип инде, салар бит әле. Йортлар саларга тырышалар теге яхшы җирдә, мәсәлән, диңгез кырыенда, мәсәлән, виллалар салалар, анда бит кыйбатрак йортлар. Потому что матур урын, табигать. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә, иҗмакта йортлар бирәмен ди, өстә ди, аста елгалар агар ди. Аста. Biz bu dünyada үзебезнең бакчада иҗмакта агачлар утырта алабыз. Даже bu dünyada булып, иҗмакка пока без иҗмакта түгел, но bu dünyada булып, иҗмакта без утырта алабыз, нәрсә? Агачлар. Субханаллахи бихамдихи дип әйтсәк, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Аллаһ Тәгалә синең бакчанда да иҗмакта уже утыртып куя ди агачны ди. Агачлар анда зур. Шушы агач астында каты чаба торган ат белән
100 yılda үтә алмыйсың дигән. Шундый зур Аллаһ Тәгалә багышлар бирә анда. Оҗмахта кешенең буе була адәм кебек дип килә. Адәмнең буе 60 терсәк. Bir терсәк ярты метр алсак, ул примерно 30 метр була. Безнең манара кебек. Безнең манара 29 метр дип беләм яңа. Менә шундый адәм булган. Оҗмахта да кеше шундый зур булачак, чтобы теге ләззәтне, рәхәтне күбрәк булсын өчен Аллаһ Тәгалә шулай әйтә инде. Менә элекке заманда яшәгән кешеләр зур булганнар инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә хәтле постепенно кечкенәйгәннәр, кешенең буе инде. Дәвам итәбез намаз турында. Менә намаз мусульман җәмгыятен көчәйтә, араларында ярдәмләшү, кардәшлек кебек яхшы мөнәсәбәтләр урнашуга сәбәп була. То есть, кеше монда мәчеткә йөрсә күбрәк, араларында мәхәббәт арта Аллаһ ризалыгы өчен, кардәшлек кебек яхшы мөнәсәбәтләр урнаша. Сафка төзелеп укыганга күрә, намаз ислам динендә бөтен кешенең дә бер дәрәҗәдә икәнен күрсәтә. Бой да баса, мискин да баса, бер дәрәҗә, бер сафка баса Аллаһ кашына. Менә Саудовская Аравиядә бит анда хоть король мөсин, гади кеше мөсин бар, гади кебек күмәләр. Бездә генә анда теге Мәскәүдә аерым байлар өчен или теге правительство өчен куелган теге мәсьәлә зиярат инде. Но кабергә кергәч анда син боймы, син мискинме, син ул разница юк, хоть син президент буласыңмы, син бер тигез бар җиргә кайтасың инде. İslam күзлегеннән караганда намаз ул кешене баракка китерүнең һәм аның бу дөньяга яшәвенең төп максаты булып санала. Аллаһ та шулай дип әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Мин җиннәрне һәм кешеләрне бары тик үземә гыйбадәт кылсыннар өчен яраттым ди Аллаһ та әйтә. Зарiyat сүрәсе 56-нчы аятта. Менә бу аят безгә дәлил булып тора, Аллаһ Тәгалә безне баракка китерде гыйбадәт өчен икән. Менә бер хәзрәт мисал китерә. Мәсәлән, эштән, син бер эштә эшлисең икән, берәр оешмада, сине җибәрәләр командировка белән. Ниндидер максат белән икенче шәһәргә. Син кайтасың, отчетливо итәсең начальникка. Әйтәсең, менә мин шундый театрга бардым, мин шундый кибеткә бардым. Начальник ул дәсә кирәк, ул әйтә, син мин кушкан үтәлеме юкмы ди мин. Үтәмәсә инде, ул аны эштән чыгара. Нәкъ шулай Аллаһ Тәгалә безнең хуҗабыз бу дөньяга җибәрде гыйбадәт өчен. И Аллаһка кайткач аны сораячак. Безнең максатыбыз бу дөнья гыйбадәт түгел, кызганычка каршы күп кешене. Дөнья куу, дөнья малы куу, ләззәт алу. Без бу дөньяда тырышабыз тән өчен инде күбрәк. Менә кеше состоит 3 әйбердән. Җаннан, рухтан инде дип әйтәбез. Тәннән, акылдан. Менә 3 әйбер бар кешедә. Кеше күбрәк игътибар бирә нәрсәгә? Күбрәк тәнгә, шулай бит. Тән өчен тырышабыз күбрәк. Менә без киенгәнбез хәзер, ул тән өчен бит инде, что сук булмасын өчен инде. Тән өчен ашыйбыз. Чтобы ач булмасын ары, ләззәт алабыз шуның белән инде. Йорт салабыз, бу тән өчен бит инде. Җылылык өчен тырышабыз, бу тән өчен инде. Машина, яхшы машина йөргә тырышабыз, бу тән өчен. Андары икенче урынга куялар, кеше игътибар бирә акылга. Монда уже кеше әзәя. Акыл инде, ягъни уку, китаплар уку, ул теге акылны үстерү дип атала инде ул. Мәктәптә без анда укыйбыз, университетка керәбез, китаплар, гәҗитләр укыйбыз. Бу акыл инде, акылны үстерү. Андары кеше игътибар буенча 3нче урынга куя рухны кызганычка каршы. Рух безнең иң беренче урында булырга тиеш. Ул рух, аның ризыгы бар. Җанның ризыгы бар. Җанның ризыгы ул намаз, җанның ризыгы ул ураза, җанның ризыгы ул хаҗ, җанның ризыгы ул садака. Менә бу җанның ризыгы була. Җанның ризыгы Аллаһ риза өчен бер-беребезгә ярдәм итү. Менә бу җанның ризыгы. Әгәр дә без җанның ризыгы бирмәсәк, җан ул үзенә бар, ул үзенә ала, үзенең ризыгын. Намаз анда кермәсә, ураза анда кермәсә, җан башка әйберләрдә эзли. Ул хәмердә эзли аны. Ул наркотикта эзли аны.
Ул башка ул акчада эзли аны. Нәфес ул аны тели, моны тели, тегене тели, ул хатын кыза эзли аны. Ул иратта эзли аны, ягъни зинада инде. Намаз онда булмаса. Безнең Аллаһ Тәгалә баракка китерде шип-чиста итеп. Без ана карныннан чыгабыз, сабый бала килеш, безнең шип-чиста, дәфтәр шип-чиста була бит. И дәфтәргә нәрсә язасың, шул була. Сабый балага да әти-әни нәрсә яза, шул сабый бала була шуны. Икенче гунахсыз була. И үскән саен ул иренә башлый гунахлы әйберләргә. Ялганнарга иренә башлый. Кем аны өйрәтә? Әти-әни өйрәтә. Ничек өйрәтә ул аны? Уже сизмичә дә кала да, үзе ялганый, баласы шуннан ялганырга өйрәнә башлый. Теге бер хәзрәт сөйләгәне, бер мусульман кардаш ди хәзрәткә килде, шикаят белдерә инде теге балаларына. Ну, балалары, видимо, теге ялганый. Мәктәптә кайткач ялганый дие, теге оценка куе буенча мәсәлән ялганый дип, мәктәптә дә әйтәләр ялганый дип инде, шушы баланы инде, зарланалар шушы баладан инде. И ананым ди, моны сәбәбе нәрсәдә ди? Моңа шалтыраттылар ди, әтисенә ди. Баласына әйт син, мин идә юк дип әйтте. Үзе идә бит. Нәсиз мишәдә кала да уже автоматически ялганга өйрәтә баланы. Ул ялган. И тагын мәсәлән бала бер вакыт тоже бер кунакка барган иде бер кешеләргә. Безнең әле малай Юсуф дип әйтәбез инде. Әле ул кечкенә иде ул вакытта. Бик шаян иде, тигенә монда шаба. И анда апа әйтә икән, теге тик кенә тор. Аты теге духовкадан хәзер аю чыга. Бу бит инде тоже булай уен инде ул балага куркыта шулай дип, но ул ялган була. Ул ялган була. Андары әйтәбез сызгырма. Нәрсә чыга? Җил чыга. Нәрсә анда тагын була анда? Башак чыга. Бу да ялган килеп чыга. Инде просвистиш диләр. Бу да ялган килеп чыга. Аны алай дип өйрәтмиләр аны. Аны икенче төрле аны тәрбия бирәләр инде ялгандан мишә. Без үзебезнең балаларыбызны шулай итеп аны өйрәтәбез, тәрбиялибез. Яндары аптырыйбыз ди. Нишләп кияүгә чыккач, өйләнгәч, нишләп аларның күп проблемалары чыга микән? Нишләп аерышулар күп? Даже намазга баскан хатыннар да, или иратлар да 22 яшь, 25 яшьтә кияүгә чыгалар, өйләнәләр. Узак тормыйлар, ярты ел аерышалар. Ни сәбәбе шулай, вроде намазда инде. Намазда булгач, ул аерышырга тиеш түгел. Потому что әле намазда күп түгел әле ул. Ярты ел гына, бер генә ел әле үзгәртмәгән. Ул аңар сеңеп барган тәрбия иде. Менә ир белән хатын нинди муамәләдә булды, балага сеңеп бара анда. Сеңеп бара. Ничек әти-әни толаша, ул аңа сеңеп бара. Ничек бу проблеманы решәдә аңар сеңеп бара. Кияүгә чыккач нәкъ шул кабатлый ул. Нәкъ шул кабатлый. Кем гаепле була? Әти-әни, потому что үзе тәрбияле түгел. И балага да шундый тәрбия бирә алмаган инде. Әтисе тәмәке тартып бери. Конечно, баласы аны тартачак, тоже әтисе тәмәке тарткач инде. Аңар күпме тыясың тартма, и аңлатасың, үзе тартасың. Аны тартачак, потому что әтидән күрә бит инде аны. Әйтәсең, аракы эчмә. Син эчәсең. Сиңа карап ул аны тәрбия ала. Менә бер вагызда тоже Рамил хәзрәт Юнусов вагызда сөйли. Туйлар үткәрәләр бит инде. Туйда үткәргәч, теге рюмка тотып, бит инде әти-әни тост әйтә. Дуга кыла. Мин сезгә телим бәхет, телим озын гомер, яхшы яшәүне, каян ул мәсәлән аларга дигәндә кадерле җәмәгать чык куегыз инде моны ди. Бәхетле булырсыз. Как мәгънәдә шулай чыга бит инде. И хәзрәт әйтә, бер шалтырата ди инде. Теге никахтан соң ди зак яшәмәләр ди. То есть кияүчә башлады ди. Хәзрәт әйтә, ник туйда күпме сез аңар теләдегез араканы ди. Бер рюмка аңа җитмәгән, аңа бер яшик кирәк булган дип әйттем ди.
Ник әти әни торып баса да рюмка тотып, әйтә, андары аптырый нишәп баласы чаманың дип инде. Потому что әти әни взрослый кеше бит инде, ул бит инде үрнәк күрсәтә балаларына бит инде. Үрнәк күрсәткәч, ул да шул үрнәк ала бит инде аңа. Кайбер балалар дингә кергәч, юк, безгә хәмер кирәк түгел, без инде туйны үткәрәбез только хәләл юл белән генә инде. Әти әнисе каршы, ничек инде? Хәр без бит инде аракы куймыйча, тегесе килми, монысы килми, тел селкенми монда инде. Тост та сөйләп булмый монда. Хәр бип та булмый, аяклар да селкенми монда инде безнең аракы эчмәгәч. Ничек без аны үткәрәбез хәр? Менә шундый бит теге кергән кешегә шундый нәрсә. Бар андыйлар конфликтлар чыганнар шулай шуның аркылы. Мөмкин дә әлхәмдүлилlah хәзер инде хәләл туйларны үткәрә башладылар, өйрәнделәр инде әлхәмдүлилlah. Менә безнең төп максатыбыз Аллаһ Тәгалә әйтә гыйбадәт. Без бу дөньяга килдек гыйбадәт кылыр өчен, Аллаһка табыныр өчен. Эшкә табыну түгел. Ризыкка табыну түгел. Ризык бирүче Аллаһ, ул синең теге эшең бирми ризыкны. Да эшкә барырга кирәк, аны эшләргә кирәк, сәбәбен кылырга кирәк. Бу безнең динебез әйтми эшләмәгез ди. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисендә дә килә бит. Бер иратта кулда мозоль күргән икән. Шушы кулны күтәреп халыкка күрсәтә икән. Менә бу мозольны да Аллаһ ярата ди, аны ишесе ярата ди. Бу нәрсә дигән сүз? Наоборот, хуплана, эш хуплана ул. Бу дөрес аңларга кирәк. Бу имеется в виду намаз вакыты җитте. Монда уже өстенлек ала намаз, эш түгел. Приоритет дип атала инде ул. Эшне артка калдыр, беренче урынга намазны куй. Намаз укыгач, аннан дәвам ит эшеңне инде. Сиңа кунаклар килде, намаз вакыты җитте. Син кунакларны бераз вакытка калдырып тор, намаз укып ал, хотя бы фарызны булса, андары кил, дальше. Пожалуйста, ул вакытында инде. Аш үтә мәсәлән. Намаз вакыты җитте икән. Намаз вакыты үтеп бара, син ашта, хаманда әле намаз укымыйсың. Синең ашыңны Аллаһ та кабул итәме, юкмы әле намаз, беренче намаз урында тора. Аш түгел. Кайбер вакыт теге даже туры килде шулай. Рамазан айында авыз ачарга чакырганнар бит инде. Без намаз укырга киткәндә каршылыклар чыкты. Ашны бүлеп китәсезме инде дип әйтүчеләр булды. Ашны бүлмиләр бит дип. Моны беренче урында намаз тора, аш түгел. Ашандар икенче урында, пожалуйста. Намаз укыда, бөтенесе бергә намаз укысак дип, анда яхшырак була бит инде. Дәвам ит ашыңны. Ул нәрсәсе? Ашны бит өстенрәк куяла ярамый намаздан. Намаз ул фарыз, Аллаһ әмер иткән. Аш ул нәфил гамәл. То есть ихтияри гамәл бу. Ашны үткәрмәсәң гынахасы юк. Намаз укымасаң гынахасы бар ул вакытта. Син изгелек кылам дип гынах эшләп китеп кайтасың ул вакытында инде. Ничә минуттар бу? 53. Аллаһ Тәгалә әйтә Куръанда: "Я әйюхан насу буду раббакум аллази халакакум ва аллазина мин qablikum ла'аллакум таттакун." Әл-Бакара сурасы 21-нче аят. Эй кешеләр, дип Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне һәм сезгә хәтле булган кешеләрне баракка китергән Раббыгызга гыйбадәт кылыгыз, буйсыныгыз. Бәлки сез тақва булырсыз. Аллаһның әмерен үтәп, гынаһлардан тыелып, аның газабына сакланучылардан булырсыз. Бакара сурасы 21-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә шуша эй кешеләр дие. Сезне һәм сезгә хәтле булган кешеләрне баракка китергән Раббыгызга табыныгыз дие. Менә ничек без табынабыз Аллаһка? Ул бит безнең хуҗа. Ул хуҗа, ул бит бирүче ризыкны, ул бирүче бәхетне. Менә даже шундый гадәт бар халыкта бит инде. Монда да бар инде ул. Мәйт үлә икән, әйтәләр, безнең бәхетне алып китмә дип. Кабут ул бәхет мәйт сиңа бирде. Кабут ул бәхет мәйтнең кулында. Мәйтнең кулында түгел, Аллаһның кулында ул бәхет. Аллаһ кушканын үтә, намазын уку, разаны тот, хәмерне ичмә, бәхет шунда булыр сиңа. Кой берәүләре теге туй үткәргәндә, или никах үткәргәндәме, туй үткәргәндәме, теге йозаклап куялар инде, теге күпергә инде. Бу тоже бер хурафат була инде ул. Бу Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылган була, ширк була, иң зур гынах кылган була инде. Имештер, моны куйсан хәзер йозакны инде.
Birge uzak yaşayacak biz hazır deyip uydular indi. Bəxtli buluruz deyip aytay. Allah da Kur'an'da aytay, namazga bas, bəxtli bulursun. Orazaq tut, bəxtli bulursun. Xamirleşme, bəxtli bulursun. Yüzak uydular, özleri tuyda xamir ötkeler. Ol nişik bəxtli bulalayın ol vaxtında. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, xamir dey, ol yamanlıqның anası deydi o. Yamanlıqның anası. Bütünüz biliriz bitini şunu qılırken bütünüz. Elhamdülillah hazır üşüşüler azayda deyip bile min alsam bilim tamam. Yani statistik yükseltilir. Subhanallah bihamdik eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.